Еш башкаручылар конкурсының быйылғы лауреатларын тәкъдим итү тантанасы узды. Әлеге чара Рәшит Вахапов фестиваленең 20 еллык юбилеена багышланган. Бөек җырчы һәйкәле янында җыр-моң бәйрәме инде 2нче ел үткәрелә. Яңа лауреатларны котларга Рәшит Вахапов фестиваленең узган елларда лауреат исемен яулаучылар килгән иде. Рифат Фәттахов үзенең чыгышын тамашачыдан гафу сораудан башлады. Чөнки әзерләнгән урынга халык 3 тапкырга күбрәк килгән. Киләсе елга урынны күбрәк әзерләрбез дип вәгъдә бирде ул. Чара барышында Рәшит Вахапов һәйкәленә чәчәкләр салынды. Рифат Фәттаховка дөнья күләм ЮНЕСКО оешмасының чор иҗатчысы ордены тапшырылды. Әлбәттә, җырчыга багышланган һәйкәл тирәсендә һәр вакыт җыр-моң яңгырарга тиеш. Инде Рәшит Вахапов фестивале лауреатлары аның янында җырламаса нәрсә була ул? Рәшит Вахапов фестиваленең гомумән географиясе бик киң. Без бу 20 ел эчендә Россиянең 51 төбәге, дөньяның 15 илендә булдык. Конкурска килгәндә аның географиясе бик киң була алмый. Чөнки бу безнең профессиональ вокал мәдәният сәнгать конкурсы.